Исәнмесез! Татар милләтен берләштерү мәсьәләләрендә Мәскәү татарлары штабы бәяләп бетергесез зур эш алып бара. Юкка гына әлеге оешманы Татарстанның лаеклы таянычы дип атамыйлар. Хәзерге вакытта Мәскәү татарлары Милли татар конгрессын булдырды. Бу турыда Мәскәү татарлары штабы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев белән сөйләшербез. Исәнмесез, Рөстәм әфәнде! Исәнмесез! Бик куанычлы хәбәрләр белән килгәнсез Казанга. Сезнең штаб үзгәрешләр кичерә икән, әйеме? Да, безнең штаб әкрен генә инде хәзер менә штабка безнең 25 ел. Менә без аны әкрен генә күчерәбез инде шул Национальный конгресс татар Москвы и тюркский народов инде, тюркский халыклар белән инде. Менә шундый без оешма оештырдык. Минюстта регистрация үттек инде. Моның бик э, зур була инде мөмкинчелекләре. Без аны инде икенче шәһәрләргә. Димәк, бу инде э, үзгәреш дигәндә, димәк, бу инде киңәю, зураю. Киңәю, зураю, дәрәҗә үстерү инде бу. Бу без эшләрне эшләйбез Василь Гаязович белән, Данис Фанисович белән киңәшеп инде. И менә бу безнең оешма керә ВКТга. Э, безнең сөйләшү. Татар конгрессына. Бөтен конгресска кереп инде, шунда бергә конгресс белән э, киләсе елларда инде шулай иттереп бергәләп эшләргә инде. Гомумән алганда, Мәскәү татарлары ничек яшәп ята анда? Мәскәү татарлары гөрләп яшәп ята да. Без инде гел җыелабыз. Менә безнең тагын жаңалык шул. Без менә хәзер бит 30 ел ВКТ була, и безнең була 1100 э, ел исламны кабул иткән дә. Менә шуларга багышлап без ике атна элек ачтык жаңа YouTube канал DL16 YouTube канал. Безнең э, штабның э, YouTube каналда э, бер меңнән ролик, 20 мең подписчик. Безнең өч штаб бар Мәскәүдә. Штаб татарской молодежи, штаб областьта инде. Менә яшьләр штабында безнең 4 мең ярым подписчик инде YouTube'та. Безнең оешманы көнгә карый 70-тән 80 мең кеше. Менә YouTube'ны, бөтен суммарны, дүрт аккаунтны алсагыз, безне карый 70-80 мең кеше көнгә. Шулай итеп без интернет челтәрләренә бик зур игътибар былай да итәбез. Хәзер конгресс булгач, еще да ныграк та тюркский халыклар белән эшләп инде ныграк игътибар итәргә планнар төзибез. Ә менә сез әйттегез, әйеме, YouTube каналларда без инде гел эш алып барабыз дип. Нәрсәләр урнаштырасыз әлеге YouTube Ну, каналларда? безнең YouTube каналны без инде милли хәрәкәтләрне, значит, татар милли саклау өчен, культур саклау өчен безнең гел шундый рак, шундый роликлар. Менә YouTube'та без менә бер ел элек булды бер 100 ел, значит, Татарстанга, да. Менә шунда без 100 кешедән алдык интервью. Менә ничек алар менә хезмәт керткәннәр Татарстанга, ничек алар эшләгәннәр. 100 кешедән алдык шундый без видео. Кызыклы форматта алып Кызыклы барасыз, димәк, форматта әйме? алып барабыз инде дә. И менә хәзер без 30 ел була ВКТ, без 30 кеше таптык. Менә алар ничек ВКТны төзегәннәр, ничек оештырганнар, нинди өметләр белән аны башта булган инде ул планнар төзегәннәр. Менә шул 30 кешедән без алабыз хәзер интервью, менә алар сөйләйләр. Ничек ул ВКТ оештыру башланган. Безнең бит инде җан исәп алу булды, әйеме? Анда да сез бик актив эшчәнлек алып бардыгыз. Без анда бардык, менә Петров көннәрдә йөрдек без. Бөтен Россиядә без менә 20 шәһәргә барып, менә зур шәһәрләргә шунда яшьләр белән без эш алып бардык. И менә шунда без менә җан исәп шул булганда инде безнең барлыкка килде яңа яшьләр группа. Алар 300, 430 кеше, алар студентлар гына. Татар, башкорт студентлары Мәскәүдә. Менә без аларны бүлмибез. Безнеңчә башкорт безнең, значит, туган кешеләр алар безгә. Без аларны бүлмибез. И шул яшьләрдән шундый без оешма кордык. 430 кеше менә шул гел студентлар гына, алар менә шул Мәскәүдә укый торган студентлар инде. Аларны без гел җыябыз, дуслаштырабыз, туганлаштырабыз. Димәк, дуслык җепләре берләштерә, әйеме? Берләштерә, берләштерә инде дә. Сез бит әле менә интернет мәйданчыкларда һәм инде теге дуслашып, аралашып кына яшәү түгел, китаплар да чыгарасыз, шул исәптән менә сезнең бик матур милли календарьларыгыз да, өстәл календарьларыгыз да дөнья күрде. Менә без быел тагын бер календарь чыгардык инде, да, аның бик татар татар оешмалары көтеп тора, көтеп торды инде. Бу мәгълүмати календарьлар, әйеме? Да, бу менә инде аның тәрҗемә белән ул нинди быел менә шундый зур чаралар булачак, нинди безнең кешеләр турында менә, значит, шуларны барсын да без шул календарьга керттек. А китап безнең инде ул былтыр чыкты, былтыр ул татар дөньясы бик көтеп торды ул китапны. Ул китап бик иштәлекле, бик фикер йөртә торган, бик шундый ул, без аны ясадык 10 мең экземпляр. Менә 5 меңен без былтыр тараттык. Менә шул татар тора торган зур шәһәрләргә, 10 районда Татарстанда без презентация ясадык. Ә быел инде менә бу конгресс национальный, хәзер бу китапларны таратачак, шул ук инде менә калган 5 меңен без шулай итеп бу эшне дәвам итәбез, и шәһәрләргә барып инде менә бу оешмаларга шул китапны 5 меңне таратабыз инде. Эшегез нәтиҗәле булсын, Рөстәм әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә.